Arıgılan bir hirdik var bat. Мен бәм зат кебере мен доди. Аби бәм титен тарап деме. Олар абагда күрдү болар күнә бихи тугана хата тиде. Жондар бәйләрен сакаларын кыргыттарын бастабаттар кырдылар. Күһүлүлөр өлөрөлөр. Табаксыттар басты көчөрөт өйдөрө байлы бучоннар. Жегер аргыс сок болукта. Бәбит бутулалыр египте тугунар бутун. Балконтан табактарын бара жете хабарта табак акурага болар. Бары һәр булактар менен мен боламын. Жектерин сип в идеале. Буруйданабын, әйтәтим, улар ябын. Улар табын, көннәренәбин, көнәбин җебек. Бири соктаргар болгон туран. Иккис ойбам мутулеләбит таптал куданык битенсин. Табылымнан мактал денсин. Ол вообще вибрация того. Это наконец-то ду. Но замысел нами Сергей Лорожана сидя Лорожана идәбәп бит. Я дойду тагына бу кихи ясына. Религия туна кихеренен хаңрыкта. Аутсорсинг токтотукка, трудовой договорынан. Бу үләҗи җоннар бәйләр штаттырын үләһинен дип. Обнуление денере ду, растаны ду. Саңа били килергер, әбәттә бәгәдер. Әт бомбатак. Клетка бит килен бу хаңа тугын кайтатардан оле. Душевна өрү баллагына әбәт киһин җаны кытталтыгына. Әттети, бу клеточный уровень бу внутренний бәбит. Прокуратура вот иммунная клетка вот барта бастуйдан турарса. Киһин өйдү ылына веренехтәк. Олата багылар кире сатылар багылар дисәң абытым. Кенеке кемге бәям санабытым булбатак. Ола хатыттар җаяр курдуктар. Нар бу халка мен депрессия килек кай. Такара җуклык билин этине көрә, булан ворунар кен буласы. Иһем диспепен дүдене. Тын кустун дип курду, ма үскетер дибичи. Кемекелләрне өрҗөн уйбаттар. Цунами курдук барты хурая хуя җир. Шехине санабына тәбене. Сыһа бына, инеке нема быйханар кыгырар түгәткәләр, ул һәм җан толыйбат. Җабы җактар биlen җиҗи хаңаран кине бардакны. Бордак бу киһин өргә тихомат вактакын. Кен билини биләре сүзәр курдукпын туду ден. Бәйи сола бир. Аны булоккар дире эргилә торган. Арылы ен тугуй. Ударяется абут дип курдук. Фрактер травлан калар курдук. Бите балсты дип курдук. Каппачагым. Каппакчам арыла хатыры дип курдук. Бирак тугынан әйтәләр. Тары яна та салынан кол кутан гормон айндалкы яратчыр дип. Башка булып түгәннәре булып.